Biz bir үк һаваны сулыйбыз, bir юлдан атлыйбыз, bir үк идеалларны күрәбез. Biz барыбыз да bir бүтін. Безне дуслар, коллектив, яшьләр, гаилә, якташлар, Татарстанлылар дип атап була. Без бердәм һәм охшаш. Әмма без шундый төрле, яшь һәм бераз гына олырак. Тәҗрибәле һәм юл башында гына торучылар. Төрле әйберләр яратабыз. Хоббиларыбыз да төрле. Кай вакыт без шикләнәбез, әмма ешрак без куркусыз. Без монда. Ләкин без моннан түгел. Кем беләндер моннан соң башка күрешмәячәкбез. Онытыла башлаган хатирә булып, телефон хәтерендәге мегабайтлар булып калачакбыз. Кем өчендер без иң мөһим кешеләр булырбыз. Тик булар барысы да аннары вакыт үткәч, еллар үткәч, хәзер без монда төнле кыр уртасында басып торабыз, яшибез, өметләнәбез, шатланабыз. Без төрле, ләкин хәзер без бер бүтән энергия.